Васима Галимҗанова Актаныш районы Табанлы күл авылы кызы. Урман кисеп кайткан көннәрнең берсендә алар йортына димче аяк баса. Ул Васимәне Яңа Сәет авылының уңган егете Хөснимарданга димләп килә. Бик акыллы, уңган һәм ышанычлы ир булды Хөснимарданым дип искә ала ул үзенең тормыш иптәшен. Димләп tanıştık. Allah'a şükür bir eybet durduk. 30 yaşta 4 bala zetim kaldım. Sirle öldü. Hüsnü Merdan. Ул да яшьләр 33 елга я. Яңа Сәеткә эшкә килү белән терлекчелеккә эшкә урнаша Васима Галимҗанова. Сыерлар да сава, соңрак яшь бозаулар бүлегенә эшкә күчә. Хөснимарданы белән корган дөньялары да көннән-көн матурая, тернәкләренә бара яшьләрнең. Яшь парны сөендереп, бер арты 4 бала дөньяга килә. Эш уллары, газиз кызлары аларны сөендереп, гаиләне шатлыкка күмәләр. Балаларым да бик акыллы булды, Аллага шөкер. Тунжаны үзем көттем инде кадам. Аллага шөкер. Балаларымны зәтим etmedim. Үстерергә тырыштым, укытырга тырыштым. 34 яшен генә тутырган Типсә Тимер Үзәрлек Хөснимардан яман авырудан вафат була. Яраткан Васимәсе тол, балалары ятим кала. Алдында тезелеп торган берсеннән-берсе кеше 4 бала ихата тулы мал-туар, егылырга һәм югалырга һич ярамаганлыгын искәртә. Аллаһтан ярдәм һәм сабырлык сорап алга атлавын дәвам итә Васима апа. Безгә гомер биргәне өчен генә түгел. Безгә бүгенге көнгә кадәр яныбызда улы тирәк, улы киңәшче, улы бәхетлебез. Мин Аллаһыма кабатлап әйтәм, бик рәхмәтлемен. Һәм инде нәрсә әйтәсем килә, әниебез, әгәр дә инде мин кудрәтемнән килсә, әниемә һәйкәл куярым. Әтиләре мәрхүм булганда үзләре дә сабый булып калган балаларга кинәт улыгаерга туры килә. Балаларның һәр кайсы әниләренә булышып, авыр хезмәтендә тирәк булып үсәләр. Biz otasız üssek de biz yetim üsmedik. Eniyimiz bizge eti de buldu, eni de buldu. Şunsu için enkeyime big zor rahmet. Benim bizge yine tügül, biz indi bunda bunlar uçuraşu, nesiller uçuraşu ütkerdik. Şuşu tüp yurtta 4 buğun uçuraşabız. Әллә белеп, әллә сайлап алганнар Васима Галимҗанованың 2 килене Лениза һәм Резида Яңа Сәеттән. Тугаш авылы кызы булган Хидаясы да инде күптәннән Яңа Сәетнекенә әйләнгән. Васима апаның уллары да әниләренә ошатып берсеннән-берсе уңган киленнәр алып кайтканнар. Шуыда аралашуыда бик кыен булмады, потому что мин шушы үземнең шушы Яңа Сәет кызы безнең әнкәйләр гел бергә эшләделәр, нидә терлекчелектә бузау карадылар. Кайт ниткәч кенә, төшкәч кенә бер генә тапкыр Васима апа дидем, аннан кычкырып көлдек тә икәүләр. Әнкәй дип киттем. Кияүгә чыккач, Әбүләйс әйтте инде, әгәр авылда яшисең килмәсә диде, мин инде иншалла педучилищесын укып кайттым бит инде. Монда яшисең килмәсә, Мөслим җиренә барып урнашырбыз, әнкәйне яңадан алып барыбыз үзебезнең янга диде. Юк, мин әйтәм, шушы авылда яшәйбез, мин дә шушы авылныкы бит инде. Нидән ындырартыннан алып төште дисәң дә була. Әниләренең 80 яшьлек юбилеена шигырь да иҗат иткән Резида ханым. Нигезеңә килен булып төшкәч, авызыма бал май каптырдың. Йөргән җирең йомшак булсын диеп, мамык мендәрләргә бастырдың. Яхшы микән килен дип шул чакта уйлап тордың ишек төбендә. Нинди кеше булыр кайнанам дип мин дә тордым мендәр өстендә. Күзләреңә карап теләдем мин, үз балаңдай күрсәң син мине, газиз әнкәм кебек карармын дип картлык көнеңдә дә мин сине. Әле күптән түгел 90 яшен юбилеен билгеләп үткән Васима апа. Бүген ул бик бәхетле. Шуңа да бүгенге матур тормышын оҗмах бакчасына тиңли ул. Муса жагылы, кырыйларына, әнкәй барасы булса, әнкәй мин шуфайларны тирәгә барам, Мөслимгә киттек дип чыгып китәләр. Аллаға шükür бик канәгать. Улым малаемдагы барса тора, иртүк әнкәйне хәлләргә дип урап итә. Бүген Галимҗановларның төп йорты 4 буынның очрашу урыны. Йорт хуҗасы Әбүләйс Галимҗанов тормыш иптәше Резида ханым белән туганнарны, бар балаларны, оныкларны туплап торучылар. Yollarga бәйрәме вакытларында bütün туганнарыбыз, балаларыбыз, оныкларыбыз, оныкчыкларыбыз шушы төп нигезгә җыелалар. Үз дөньялары белән, үз эшләре белән яшәйләр. Һәм инде әйтәсем килә, аларның уңышлары безнең өчен олы сөенеч, әбиләре өчен олы сөенеч.
Яңа Сәйет авылының бәхет һәм мәхәббәт яшәгән Галимҗановлар йортыннан бердә чыгасы килми. Әлеге йортның утлары һәрвакыт балкып торсын, бәхет һәм мәхәббәт бүләк итүче гөлләре шау чәчәкле булсын, мәңге шиңмәсен. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.